һәм Сәйдәш. Бу аерылгысыз бергәлек, кабатланмас, илһамлы иҗат. Һәм дә Сәйдәшнең моң куәте нәкъ менә Татар академия театрында үзенә урын таба. Бер генә мизгелгә без үзебезнең театрны, тормышны Сәлих Сәйдәшсез күз алдына китереп карарга тырышыйкчы. Күңелләребез, рухыбыз, тормышыбыз, сәнгатебез, театр тарихы никадәр ярлы булыр иде Сәлих абыйсыз. Премьералардан соң турыдан-туры тамашачы күңеленә юл алган күпме матур асыл көйләр дә, ариялар да, безнең җырчыларыбызның вокаль мөмкинлекләрен ачкан, камиллекләрен юарлаткан күпме әсәрләр булмас иде. Һәм шул ук вакытта безнең инде милли калфагыбызга тиңдәш булган зәңгәр шәлебез дә, Сәлих Сәйдәшевнең музыкасына төренгән сүнгән йолдызлар да, Казан сөлгесе дә булмас иде. Һәм милли татар операсына нигез булып торган наемщик, ил, кандыр буе кебек музыкаль драмаларда тулмый калган булыр иде. Бу әсәрләр киләчәктә дә безнең талантларыбызны халкыбызга якынайтырга хезмәт итәр. Сәлих Сәйдәшев татар театрын үлеп яраткан шикелле, татар театры да һәр вакыт Сәйдәш моңнары белән бергә атлар. Әйе, без Сәлих Сәйдәшевнең илаһи музыкасы бирәк тә сәхнә сәнгате аша, татар театры аша халык күңеленә юл алды дип әйттек. Менә хәзер шундый җырларның берсен без сезгә ишеттерербез. Бу җырны бигрәк тә авыл җирендә туып үскән, хәзер инде еракта яшәгән кешеләр хисләнеп тыңлыйлар, җырлыйлар. Бу хуш авылым көе. Сәлих Сәйдәшев аны Хәбибулла Фәтхуллинның «Күзләр» пьесасы буенча куелган спектакль өчен яза. Гыйбрәтле дә, моңлы да, якты эчтәлекле бу драмага тәңгәл музыка туа. Сукрайган кыз Рәйсә авылыннан дусты Сәлим белән шәһәргә китә. Анда алда ни көтә? Мәңгелек караңгылыкмы? Яисә мәхәббәтнең сихри көче һәм талипләрнең алтын кулы аркасында ул яңадан да гүзәл дөньяны күрү шатлыгын тоярмы? Хуш авылым спектакленнән Рәйсә җыры һәм сәхнәдә Камал театр музыкантлары, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкеров, Татарстанның атказанган артисты Әхмәт Кәримов, җырлый Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Тукай премиясе лауреаты Зилә Сөнгатуллина. Yaşasam da
Гатуллина.